Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы тарих фәннәре докторы, профессор, Европа, Азия, Халыкара гуманитар академия президенты, ЮНЕСКОның Тынычлык институты ректоры Энгел Таһиров. Энгел әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Энгел абый, менә мин дә әйтеп киттем, Европа, Азия гуманитар академиясы дип. Бүгенге безнең вазгыятьтә Европа илләре Россия өчен дус булмаган илләр исемлегендә, менә шушы шартларда, бу вазгыятьләрдә академияның исемендә Европа исеме ул үзенең актуальлыгын ни дәрәҗәдә саклап кала ала? Азия гына калып бара түгелме? Ул, минемчә, бигрәк тә күтәрә торган заман. Заманның бу талабы Европаны бит аны теге дружественный дип кенә без бит урамалайлар түгел. Бу халыкара хәрәкәте, халыкара мөнәсәбәте ул бит гасырдан гасырга, мең еллыкка җыелып шушындай формада ул менә бүген дә Европаны инде нидән корабльдән төшергән бер кирәкмәгән әйберчлеген чыгарырга маташалар, ул алай булмый. Европаның аның безгә хезмәт иткәне, ул кешелекне иң баштан фонарь дигәнне дип әйтәбез бит. Менә шушы фонарьны ниткән, тормышка әверелдергән һәм Прометей факелын биргән. Ул безне яктырткан, ул безне юлга бастырган. Дөньялыктан әйтәм, дөньялык халыкларын. Шуның өчен Европа белән алай гына булмый, без Европаны бүгенге политикларга бәя бирергә мөмкин. Бүгенге мөнәсәбәтләрне әле алар аңлап бетерми, алар тоже шундый ук менә сугышның, информацион сугышының шушындый айыра белми торган, әле аңлап бетерми торган бу заман шушындый бик буталчык заман. Шуның өчен Европа дигән исемне академияның исеменнән әле ул менә бигрәк тә шушы вакытта кирәк. Ягъни әһәмияте тагын да арта. Әһәмияте тагын да арта. Аның бит бу заман, ул бит бу исем калырга тиеш, Европа дигән ул бит аның бит тарышы 5000 ел инде без белгәнчә. 5000 түгел, 50 ел, 50 ел. Ул теге географик нигенә түгел Европа, Азия. Инде цивилизациялар була башлауның шундан башлап тамырлары древнегреческий полислар, һәм инде анда Спарта, анда төрле дәүләтләр килеп чыга торган заман, шуннан бит инде без башлыйбыз, безнең сукмак шунда. Шул ук вакытта Восток шулай ук үсә, әмма ләкин аларның тавышы дөньяга әле килеп җитми, безгә таба инде, Россиягә таба һәм Европага таба бик юлларны әле ачу, ул татар халкының вазифасы. Татар халкының, түрк халыкларының вазифасы. Шуның өчен монда бу Европа Азияның бүгенге аның Индис Ризакович абыем, нишләп син борчыласың? Анырга бит любой исем биреп була инде академиягә. Бәхәсләштек. Мәтәм, юк, Евразия исемнәре бар, төрле исемнәр бар, әмма ләкин Европа Азия аларны калкма каршы түгел, аларны ябештергә, аларны дуслаштырырга, аларны бердәмлек юлына басырга, бер-берсенә йөрсеннәр, бер-берсе арасында байыты, бер-беребезне байыта торган фикер бу моның исемендә. Шуның өчен бу исемне алмаштырырга исәп юк әле. Әле без тарихка әйләнеп кайтарбыз. Сезне менә шәхес буларак, галим буларак формалашуыгызда 3 факторны атап үтәргә кирәктер. Һәркайга сез моны үзегезнең истәлекләрегездә шулай итеп ассызыклыйсыз. Беренчесе аның сезгә тәэсир итүче әниегез, икенчесе туган төбәгегез, туган авылыгыз, һәм өченчесе инде искә алып үттек, бер туган абыегыз Индис Ризакович. Менә әлеге кыйммәтләр, әлеге факторлар, алар бүген дә үзгәрешсез сакланамы сезнең өчен? Аларның да бәясе үсеп бара. Үсеп бара. Олайган сайын, олыгагайга сайын кешеләр әйтә инде мудрейм дип,
Анысын мен өзіме қарата айта алмаймын, әмма ләкин инде булган мудрец чыгып кына китмәсен, өстәлем икән, анысынданың сен бәя бирергә мөмкин түгел, аларга кеше бәя бирергә мөмкин. Менә шул сез әйткән 3 төрле фактор, ул ана, ул табигать, ул шушында инде минем дөньяга чыгаргачтында әле менә бүгенгә көнгә тикле әле бая шалтыратты, син кайда? Менә шушындый рәвештә ясаган дуслыкны туган кан гына түгел, дуслык менә ул менә икесе бергә бик сирәк туры килә. Әнкәй инде ул, әни дигән сүз, ул аның әле мин һаманда колагымда аның менә йомшак шундый нечкә теле әдәби тел. Обычный менә сөйләшкәндә әдәби тел. Мин аңламыйм. Миңа ул нормально. Кешеләр инде бит төрле семья бар, төрле без инде тем более 3 бала, 3 малай. Безне инде кайыш белән көйнәп акылга бастырга кирәк тә юк исә. Кайышның нәрсә икән күрмәдек, кышкырганның ишетелмәдек. Ничектер менә шулай матур, тыныч кына матур гына тормыш инде оясында яшәү, шул характерга шулай ук безгә ниткәндер инде, югалгандыр инде. Инде Сабыйга да, Дамир абыйга да, минеке дә шулай. Мин инде төпчек буларак әзрәк кенә, может быть, иркәрәк biraz. Иркәрәк булганмындыр да. Мин анысын да белмим аны. Безнең арада ниндидер теге иерархия дигән әйбер юк иде. Син абый, олы абый, син урта абый, абый. Аннан соң бит әле сез үскән чорда, анда ул чорда теге авырлык заманда балага иркәләнеп утырган ди мөмкинлеге дә, фырсаты да булмагандыр. Әни мәктәп директоры Шүгердә, әле Шүгергә тикле Шыршылыда. Шыршылда инде мин әле укырга кирмәгән, мәктәп баласы инде мин, потому что мәктәптә иртән тору белән мәктәпкә киләм, ә монда интернет. Интернет балаларының, фронтовик балаларын ашата торган мәктәп. Шуның өчен мин монда инде уборщицаларның аскышларын шушындай олы связканы тотып, көне буе йөридем. Балаларын шаткач кына уборщицалар мине кашырып кына ашаталар. Әни күрмәсен, мәктәп директорының баласын да ашаталар икән дигән сүз чыкмасын авылда. Авыл дигән әйбер ул минем өчен бик Аллаһ Тәгалә биргән шушындай кадерле исем, кадерле табыш. Авыл безне рәнҗетмәде, авыл безне тәрбияләде, авыл безне менә син ятим бала икәнлеген сизми калдым. Обычно әкрен генә үз җаеңны, үзеңнең эшеңне, абый китап рәсәрмәгә, икенче китәрмәгә, аларны алмаштырып мин мәктәпне бөтен эшне үзем алып барам. Теге Уфалы арбасында инде отында ташыйсың, пешәндә ташыйсың, әле чабасы бар аларны. Алар. Менә шундый 3 фактор сүз әйтмешли, ул инде табигать дигәндә Шүгер тауыннан инде без чыкмыйдырык, шул әле кар эреп бетмәгән, кояшында менә шушы менә бүгенге көннәр төсле кояш инде җылыта башлагач, тау башында без. Бу Урал тауларының башы. Монда инде Шүгер тауларын күрмәгән кеше ул күп әйберне күрмәгән дип әйтергә була. Ул теге үзен генә яратудан түгел, мөхәббәт ул монда килгән кеше бөтенесе мөхәббәт. Бу Швейцария. Швейцария монда вообще бледнеет дип әйтегәндә, бу Шүгер тауларына менәлсәң, кыш буе инде шана шуабыз, шанга вернее. Җәй буе чыкмыйбыз монда теге юа дигән үләннәр үсә, аларны ашап була. Һәм шикләүк безнең бер якта тау башы, таулар берсәрдән берсе. Икенче якта бакчаның, бакча чыга урманга. Урман тулы шикләүк. Шикләү агашы инде без капчыклап җыя торган идек. Ул продуктовый бер үзе паек иде. Бәйрәм сайын безгә бабай шуны кашырып кына әбиен күрмәсен, шулай 2 шикләүк бирә. Бәйрәмдә инде 5-6 таны бирәләр иде. Менә шулай. Сез бит Совет армиясе сафларында сапер булып хезмәт иткәнсез, шулай бит? Сапер. Анда төрлесе булды инде. Сапер да булгансыз. Менә әйтәләр бит, сапер ул үз гомерендә бер генә тапкыр ялгыша дип.
Мөгаен сезгә сапер булып ялгышырга туры килмәгән. Югыйсә без сезнең белән монда сөйләшеп утырмаган булар идек, шулай бит. Ә менә гади кеше буларак, галим буларак, укытучы буларак тормышта ялгышлар булдымы, юкмы? Иңгел абый, үзегезне менә күңелегездә калырлык, яисә үкенерлек, әллә андый хәлләр бөтенләй юкмы? Әйләнеп кайтам да, шул ук шүкрдән башлыйм да, мин мәтәм шушы юлга бастыручыларга рәхмәтемне әйтеп бетермәгән төсле. Авылдашларга, беренче укытучыга Мариван дигән, һәм шундый юлдан менә тайпылмыйча ничектер дөрес барырга туры килде. Заман таләбе дә шулай ук инде. Әмма ләкин барыбер менә ниндидер алып баручы үрнәк булган инде өйдәге тәртип, әни, абыйлар. Шуның белән бөтен нине әйләнеп карыйм да, аннан киттем хезмәт итәргә армиягә. Онны бетергәч әле 2 ел эшләдем заводта. Ул Минибаевский бензин завод. Ул заводта әле анда концертлар коеп, мен мандолин уйныйдырым. Әти кушкан ни иде ул, шундый васыят бар иде. Ана 3 балага фронтка киткәндә, эшебезне алып барганда, шул мин инде аны хәтерләмим. Миңа әле монда 1 яшь, 2 яшь булгандыр инде, яшь ярым. Ну, шул васыятны үтәдек бөтенебездә. Абый да бөтенесе дә уйнады, мин дә уйныйм. Концертны куядырык бу заводта авылларга чыгып. Армиядә шулай бу концертны алып барадырым. Мин комиссар түгел, секретарь комитет комсомол батальона. Ул инде ул вакытта бик олы вазифа иде. Шуның өчен кешене, солдатларны ничектер укмаштырырга, аларны җыештырырга, шуның белән тоже концертлар куеп йөридек төрле җирдә, шушы шәһәрнең булган авылларында, районнарында. Шулай итеп, бер нинди ялгышлыкны менә бөтенесе как бы панотом расписано. Аллаһ Тәгалә шулай кушкан, менә менә булай итәргә иде. Менә бу юлдан барган булсам, менә бер шундый әйтергә нием юк. Юл дигәннән, менә бер гаиләдән 2 тарихчы, 2 галим, әйеме, Индус Таһиров, Ингел Таһиров. Гадәттә бездә татарда әйтәләр, менә бер казанга 2 тәкә башы сыймый диләр. Менә бер казанда сез ничек кайнадыгыз, кыскача гына? Андый мәсьәлә юк бит. Менә бит ул менә анарга инде сабыга инде 86. Миңа да шул тирәгә тартам 80-нан артым. Әмма ләкин менә ничектер өйрәнгән абый ул миңа. Ул аның фикерен кайчакта нитеп карыйм, какшатып карыйм. Какма каршы түгел, бездә вообще алай булмый. Андый тәртип, андый юк, менә характер ниләр беренчәбәт, 2 брат һәм теге конференция барабыз, тегендә барабыз, китаплар язабыз, статьялар чыгарабыз. Барбер кайдыр ничектер мине эшкәрәк мингезәс киләбенең. Диссертациямда докторский язганда инде ул вообще задание бирде. Көненә 18 бит язмасаң, син өлгермисең язарга, өлгермисең итәк дә. Менә шундый таләбе бар, таләпчән ул. Әмма ләкин аны кабул итәсең, йомшак итеп, мотор итеп, һәм шуның өчен арабызда бер нинди киртә алмады. Менә сезнең бер фразыгыз абыйгыз мөнәсәбәтендә, без кан буенча бер туганнар, әмма татар тарихы исемле фәндә конкурентлар. Ягъни көндәшлек, шулай бит инде. Менә бу көндәшлек сезнең фәнни көндәшлек дип әйтик. Ул бәхәсләр, алар менә туганлык хисләренә, туганлык мөнәсәбәтләренә тәэсир итмәделәрме? Берничек тә? Юк. Мин һәрбер шушындый акыл иясе дип әйтим инде, аны минем бәя түгел, бу халыкның бәясе, фәнни өлкәдәге халыкның бәясе инде сабын инде. Шуның өчен аның карашын, аның үткән юлыннан мин аны киңәйтебрәк, менә шул татар юлын дигәндә, мин татар юлына бастым да, татар темасына. Әмма ләкин аны үтерешен, әле иң баштан иң беренче юлны салырга кирәк башыннан, менә бүгенге көнгә тикле. Шушы юлны инде Ризакович салды. Ул инде бик тәсвирләп түгел,
Мен моны кеңәйтебрәк, шул хон заманнарыннан Кытайның теге великий шелковый путь, великая китайская стена, татарлар бергәрәп аны ясадылар бит. Ул бит татардан не түгел, көчмә халыкларында күп була түрк заманнары. Шуның өчен бу шундан бирле ул аның юлы белән барам әле бүгендә. Әмма ләкин киңәйтебрәк һәм татарның факторын нирәк, дөнья күләменрәк күрәмен. Ул үзегенә бармый бер юлдан гына качып пысып кына. Ул үзе шушы бөтен дөнья юлына басуына түгел, бөтен дөньяның бер этнографик фольклорный рәсеме генә түгел, үзе бу тарихның бер тарихны яза торган халык. Бу шушы бөтен дөнья тарихына үзенең өлешен, үзенең табышын, үзенең аңын, үзенең фикерләрен һәм үзенең адымнарын. Бу бит инде фон заманнарны башласаң, инде бер великий переселение народов дип әйтәбез бит. Бөтен дөнья халыклары инде кузгалы, шушы заман бит бу. Икенче второе тысячелетие до нашей эры шуннан башлана, и шуннан бирле татар халкы инде олы көчмә халыклар белән инде бер үзегенә түгел, түрк бабайлар белән шул берничә мәртәбә әйләнә. Римга тикле, Византийга тикле һәм инде менә шул халыкларны уята. Бөтен дөньяны кузгата. Великое переселение народов дигән әйбергә инде аларга Европада шуның белән икенче нигә биеклеккә менә һәм инде көнчыгыш илләр, Восток дип әйтгәндә Кытайлар һәм калган халыклар монда шулай күтәрелә. Россиянең нигезе, тарих нигезе билгеле татарның олы монда өлеше. Ул да булса Алтын Орда инде һәм аның 9 ил ясаган халык бит бу. Сорау торган кин 9 илнең кайда югалттык без аны? Кайсы юлларда йөргәндә? Кашып пысып бергәндәме, талашып бергәндәме, сугышып бергәндәме? Менә ни өчен татар халык җырлары моңсу? Ни өчен татар күп вакытта сагышлана? Ни өчен татар үзенең шатлыкларында да, кайгыларында да күбрәк моңсу җырларны башкара? Бактың исә, моңа җавапны без тарих битләреннән, үзебезнең үткәнебездән белә алабыз икән. Менә татарның тарихы аны күпмедер дәрәҗәдә фаҗигале. Менә ни өчен шулай килеп чыккан, моңа берәр төрле аңлатма бармы? Аңлатма монда ул инде тулысынча аңлату дигән сүз, ул анарга һәрбер кеше, һәрбер тарихчы карарга мөмкин үзенең күзлеге белән, үзенең аңлаешы белән. Минем караш инде, минем аңлаеш монда шулай. Татар халкының шушындый дөньяны кузгаткан халык. Кузгату гына түгел, теге Кортларны бит менә җәйгә таба, язга таба чыгаралар, нигә аламга. Менә шуның төсле бу халыкларда кузгалган, уянган һәм инде хәрәкәттә керә башлаган шул вакытта бу халыкларны бит әле теге нитегенә кузгату гына түгел, аларны бит әле араларын мөнәсәбәт ясыйсы бар. Шуның өчен бу татар халкына Аллаһ Тәгалә биргән бер сыйфаттыр инде ул, бер анарга бирелгән мисалдыр инде ул, анарга бирелгән миссия дип әйтгәндә, ул призвание, булдыклы халык һәм эшчән халык. Менә аның шушында йөргәндә бит ул нинди генә халыклар белән күрешми. Аларга тел таба белә. Тел талмаш, татар булган җирдә талмаш кирәкми диләр иде. Шуның төсле менә ул кайда да шушы Византийга тикле великий шелковый путьның бит Кытай товарларын алып бару, алар алып бара бит. Сәүдәгәр, татар халкы сәүдәгәр. Шул вакытта ук ул төзүче дә. Аның бит менә Болгар заманына карасаң да, Болгар заманы 9-нчы гасырда, 10-нчы гасырда фонтаннар ясап, велопроводлар ясап,
Менде белокаменный мунчалар ясап, шунда приемнар һәм безнеңчә әйтегән конференциялар үткән. Менә шундый булдыклы халыкның аның бөтен дөньяга үзенең энергиясын бирегә ничектер өйрәнгән, шуның өчен аның язмышы теге драматик рәвештә, жанр аның тарихының, татарның, ул югалтыш. Ул табыш та, югалтыш та, ул эшкә дә менә, аска да төшә. Кем астына да керергә мөмкин, һәм үзе кемдә кайсы бер таулар башына менергә мөмкин, шулай булды. Шуның өчен бу монда спираль белән, монда югалтыш та, табыш та, монда кырыга кетүдә һәм алга баруда туктап та калу, шигенүдә бөтенесе бер халык шушындый менә мондай үрнәк юк. Менә бу үрнәккә дип әйтик, Иңгелә абый, татарның менә Россия күләм, дөнья күләм масштабта тарихка керткән өлеше бүгенге көндә ни дәрәҗәдә бәяләнгән? Ул үзенең әле лаеклы бәясен алдымы, юкмы? Ул бит теге танылуын дип тануны. Ул бит теге спортивный соревнованияларда медаль бирәләр менә җиңгән өчен. Анда бит дипломнар бирелмәй халыкка, анда медальләр бирелмәй халыкка. Но бу халыкның үзенең дөнья күләмендә шушындый пионер икәнлеген, шушындый инде ике якны, какма каршы якны, Европаны, Азияны берләштерү, аларны теге чагышты, аларны якынлашу гына түгел, аларның арасында мөнәсәбәт ясау, үрнәк салу. Менә безнең инде татарның иң олы әйтегендә тарих уроки дип әйтикме, дәресләре дип әйтикме, нинди менә аның өлеше дөнья күләмендә иң беренче ул бит великодержавный имперский халык, безнең халык. Ул бит теге гуннар, алар бит үз вакытында Шыңгыслар белән сугышып, көрәшеп, аннан соң Алтын Орда ул бит империялар. Шушы 8-9 илдә алар инде особенно шушы Алтын Орда, ул империя, без имперский халык. Безнең каныбыз шушындый бик олы рәвештә фикер йөрткәч, ул понятно, аны нитергә йомшарта торган менә имперский халыклар үзләренең менталитетларын, психологиясын, үзенең эштәлек дөньясын көчерә алмый икенче регистрга. Менә татар шуның белән бик андай пример бармы, юкмы әйтәлмим, әмма ләкин шушындый сугышчыдан инде тынычлыкка алып бара, үзе шушындай нигә көчерә. Аны кемдер җиңеп, кемдер аның өстеннән басып, бөгеп, аннан түгел, татар халкы бөгелмәде. Ул шушы менә дөнья күләмендә иң олы шушындай үрнәк һәм вклад дип әйтик инде. Ул менә шушындай регистрны көчерергә үрнәк бирде. Татар халкының инде уңай сыйфатларын шактый атап киттек. Иңгелә фәнә шулай бит. Шул ук вакытта бит без үзебезнең җитешмәгән якларыбызны да, кимчелекләребезне дә беләбез. Әйтәләр бит, ширин яшергән үлгән ди. Ширне яшереп ятып булмый, аны дөресен әйткәндә вакытында даваларга да кирәк. Менә безнең милләткә хас нинди бүгенге көндә кимчелек, җитешсезлекне сез давалар идегез? Көнчелек. Иң авыр ширне бу ширдән котылып буламы, юкмы? Без инде сабый белән тоже шул бу темага күп нитәбез инде. Тукай әйтмешли, кайчан туктыйсыз инде сез бер-берегезгә укны атырга. Менә туктатып булмый бит. Мин инде үземчә упрощенный вариантта әйтәм, Аллаһ Тәгалә бик халыкка ниндидер бер вечный задание бирә. Үзенең өстеннән эшләү рәвешеннән. Үзен теге борынын шимәскә һәм инде великодержавный идел көшә алгач,
син инде бу өлкәдә дә үзеңнең үрнәк икәнлегеңне күрсәтергә тиеш һәм бу чиракта да халык үзенең арасында мөнәсәбәтен табырга теге бий халык берсе бигрәк берсе нирәк алды бий халык дигән сүз инде исем конкретный кеше бит инде һәрберсе бу халыкка не булгач бий халыкка ия булгач аның ул семьяда булгач аның менә семьяда да бит берсе нирәк продвинутырак берсе средняк икенчесе бераз салпанрак төрлечә семьяда да балалар шулай бармаклар тигез булмаган кебек монда шушы тигез булмаганлык бу тудыра шушындый Аллаһ Тәгалә биргән бер задание менә шушы заданиене үтә алсаң во всяком случае үзенең бу татар халкы эшләргә тиеш бу үзенең ширен белә ул Казан ханлыгын бит инде без азакы дәүләтебезне 9-нчы дәүләтебезне югалттык бит шуның аркасында татарны семи татар булган җирдә нәрсә бар диләр инде хәтәр бар менә шул хәтәрне үзебез чыгарабыз Үзебез шул вакытта ук үзебезнең бөтен сыйфатларыбызны үстерәбез. Ә менә бу эчтәлек дөньясын, эчтәлек лечениесенең диагнозын да беләбез. Но методика лечения юк. Менә бүгенге шартларда, бүгенге көндә татарны милләт буларак безне нинди сыйфатларыбыз яшәтә, нинди сыйфатларыбыз безне исән калырга итерә бүгенге көндә. Менә шул ук инде безне исән калдырды. Иң баштан әйтик, шушы сәләт тынычлыкны тудыра торган сәләт. Тынычлыкны тудыра, ул бит шушындый кайнап торган Казан арасында, Казан бит инде дөнья күләмендә әйтәмен, шуларның арасында да тел таба белгәч, күпер сала белгәч, халыклар арасында шулай булгач, син инде тынычлыкны тудыра торган сәләт безнең иң олы табыш, иң матур сыйфат. Калган тагын сыйфатларны әйтергә туры килсә инде ул татар булган җирдә булдыклылык менә нәрсәгә тотына аның бөтенесе дә колыннан килә ул атны җигеп теге русларның битендә бар долго запрягает и потом быстро едет безнеке алай не түгел без үз вакытында җигәбез үз вакытында чабабыз үз вакытында карабыз Ничектер менә бу яшәеш рәвешендәге сыйфатлар безне шушы калыпта тота һәм безнең кирәклеген һаман востребованность дип әйтгәндә русча әйткәндә без әле кирәк булачак менә бүген бигрәк тә. Менә сез әйтеп үттегез Иңләве Европа белән Азия арасында торучы халык. Шулай бит. Географик яктан караганда да татарлар Татарстан Европа белән Азияның шигендә урнашкан. Ә менә бу ике гигант Европа һәм Азия алар ничектер бәрелешә калса татарга нәрсә яный? Бу татарны юкка чыгуына китермиме? Бүгенге шушы сугыш заманы дип әйтгәндә дөнья күләмендә әйткәндә Запад Европа белән бергәләп Россиягә каршы чыгу ул дөньялыкның юк та әйтергә мөмкинлекләре бар. Бер-береңне белмичә дә, ялгышлык белән дә. Әмма ләкин менә шушындый заманда бу бигрәк тә буталчык кына түгел, бу быть или не быть. Исән каламы бу дөньялыктагы халык. Исән каламы юк, менә шушындый гамлетовский сорау туа. Быть или не быть. То есть шушы вакытта татарның бигрәк тә кирәклеге шунда, менә әйтик, Россия белән Кытайның арасында без бит инде Кытай белән эшләттек, без Кытай белән һәммәдә эшләтәбез һәм безгә андый сыйфат, андый һөнәр, Аллаһка шөкер, бездән дә яхшырак ул сыйфатны берсе дә үтә алмый. Әмма ләкин Кытай менә аякка басып, шушы Россия белән бер сәгатьтә час России совпадает с часом Китая. Бу айну, бу шушындай бер
переворот көріш дүнияны аңлайышта. Шушы переворот вақытында икisi менә синхронно Россия белән Кытай ябышу, монда татар факторы бигрәк тә. Бу менә шушы айну шушы инде яңа карашту кинәт үзгәрү бөтен дөньяга үзгәрү карашны. Мировоззренческий переворот. Менә шул вакытта татарның сыйфатлары бигрәк тә. Менә татарның Россияны бүген инде җилкә куеп кына түгел, хезмәте белән генә түгел, нефте белән генә түгел, табышлары белән генә түгел, үзенең шушындый менә тынычлыкны тудыра, шушы вакытта да тынычлыкны тудыра белү. Переговорная дипломатия. Дипломатия ул менә татар халкы инде без әйттек бая сәүдәгәрдән, ул дипломатик булмаса, дипломат булмаса, ул бер нинди сәфәр нинди үтәлмидер. Сәүдәгәр була алмыйдыр. Менә сез әйтеп үттегез дипломатия дип әйме. Иңләбай менә кешелек дөньясы алга киткән саен, цивилизация үскән саен, бу дөньяда яшәүе рәхәтрәк һәм тынычрак булырга тиеш иде. Инде 21-нче гасырда килеп чыккан төрле низаклар, төрле конфликтлар, алар дипломатия юлы белән хәл ителергә тиеш кебек иде. Әмма ләкин без моның киресен дә күзәтәбез. Мәсәлән, 21-нче гасырдагы хәрби чуалышлар, хәрби низаклар, бәрелешләр дөнья масштабында статистика буенча без инде элеккеге гасырлардагы күрсәткечләрдән дә түбән төшкәнбез, начарайганбыз. Нәрсәгә дис? Нәрсәгә шулай? Ничек аңлатырга? Моны аңлатуның төп мәсьәләсе, төп проблемасы, төп причинасы минемчә инде. Аның причиналары күп, ул теге бер генә утырып кына бөтенесен берәм шытлап чыксаң да була, ләкин монда бит аны кайсы алданрак, кайсы беренчерәк, кайсы стержень булып чыга, кайсы глубинный, кайсы случайный. Монда мен менә булай карыйм. Менә бүгенге сугыш көрәш инде Украина мәйданына тегенде, ул минем бишә шушы Европаның инде кинәт континенты белән кузгалып көнчыгышка таба каршы, Россиягә каршы инде Россиянең көнчыгышны тармар итү өчен Россияны тармар итәргә кирәк. Менә шушы шушындый заманда да шушы нигә бигрәк тә татарның акылы кирәк, татарның зихене кирәк, татарның аңлайышы шушындый менә юл сала белү. Ул барыбер сугышны аны туктатып булмый, ул сугыш бусы бетсә икенче башлана, алар бу конкуренция дигән әйбер, ул бер семьяда икеш бала булса, аларның арасында конкуренция бара. Кем нирәк, кем нирәк, ничегрәк, халыклар арасында инде ул нигә сугышның төп причинасын әйтәсем килә, минемчә инде бу. Бу әле язылмаган, бу минем туып бара торган фикерем. Нигә дигәндә, адәм баласы шул инде хайван семьясыннан, хайван арасыннан чыгуына аның әле 2 миллион гына заман үтте, вакыт үтте. Аның инде письменность табып яза башлаганына һәм образованиегә ансына бигрәк тә аз вакыт үтте. Анда инде 6000 ел дип әйтсәң дә була, күбрәк тә әйтергә була. Әмма ләкин әле бу дөньядагы халык, менә шушы инде Homo sapiens дигән кеше инде шушы животный мирдән, хайван ниннән чыгып, әле атлый гына башлады. Әле ул тынычлыкның нинди матурлыгын, аның бәрәкәтен, аның шатлыгын, аның ләззәтен таба алмады, әле өлгермәде. Ягъни әле ул тынычлык культурасына җитмәгән дип әйтәсез. Менә тынычлык культурасы, сез әйтәсез, сугыш культурасы һәм тынычлык культурасы. Бүген тынычлык культурасына күчәргә безгә нәрсә комачаулый? Әллә инде аңа үзегез әйтмешли вакыт кирәкме?
Onlarga вакыт кирәк. Менә шушы юлны үтмешә, менә бу беренче дөнья сугышы, икенче дөнья сугышы, алар бит случайно әйберләр түгел. Менә өченчедә булырга мөмкин, менә шушындый нигә килеп җиттек, нишләп инде ул һаман адәм баласы туктай алмый, нишләп инде ул һаман акылга киләлми, инде бит менә килеп җиттек, парох, менә хәзер менә төшеп китәбез аска таба, юк булырга мөмкин бөтен дөнья бергәләп. Ул алай төшеп тә китми, югалмый да, бу җир шарында исән кала, әмма ләкин кешеләрнең типологик кешеләрнең типологиясе үзгәрергә тиеш. Аларның яңа буыннар килеп, яңа буыннар менә бу без инде әйтәбез, олы өмет тудырабыз шушы цифровой поколениегә дибез. Цифрлы нигә үсә торган яшьләргә. Әмма ләкин бу тиз генә килми. Кинәт кенә үзгәрешләр кертеп, мировоззрение, тем более философия, караш, аңлаеш, монарга менә диннәрне кабул иткәндәге заманчылы динне без инде теге Ибн Фадлан килеп кенә түгел, без дингә керә без әле гасырлар буенча кердек. Әле һаманда аның әле төп фалсифасын, төп аның байлыгын, төп эштәлеген әле без әле ул юлдагына әле барабыз. Шуның өчен акыл үстерү һәм ниндидер ачыш менә үзең киләчәкне алырак рәвештә күрә торган ул халыклар, дөнья күләмендәге халыклар әле ул инде юлның башында гына, әле бу стартта гына кешелеклек, человечество на старте только. Үзенең эволюция нинде әйтәсем килә инде. Шуның өчен әйтәсем килә, беребездә теге тыртырарамаска таба төшеп китми, тарих дәвам итәчәк, әмма ләкин үзеннән үзе түгел, тырышлык буенча. Тырышлык менә бу Татарстан инде бигрәк тә бу мәсьәләдә иң күрсәткеч, олы күрсәткеч. Менә Россия мәгариф министры Сергей Кравцов әле күптән түгел генә 11-нче сыйныфлар өчен Россия мәктәпләрендә яңа тарих китабын тәкъдим итте. Һәм ул тарих китабының бер бүлеге тулаем махсус хәрби операциягә багышлана. Менә моны ничек аңларга? Бу тарихмы, әллә пропагандамы? Әгәр дә инде ул пропаганда икән, безнең бит Россия масштабында пропаганда өчен ресурсларыбыз бик күп җитәрлек. Бит әле махсус хәрби операция кимәтмешли әле төгәлләнмәгән, нәтиҗәсе юк кебек. Ул әле тарих була аламы, юкмы? Ул сорау бик мөһим сорау бу. Бик төпле һәм бик безне бик борчый торган сорау. Монарга җавап бирү җиңел генә түгел, Менә ул пропагандасы без бит инде система образованиедә безнең ул мескин образовательный системаны инде көчләү һаман дәвам итә. Нинди генә реформалар булмады инде. Балонский нидән инде удавкадан только чыгып барабыз, аны бит циркуляр ясап кына, приказ чыгарып кына булмый. Ул бит шулук опять-таки менталитет, шулук психология, шулук инде кешенең карашы һәм дөньяны аңлаешы. Менә шушындый программа белән бөтен мәктәпләр, бөтен шулай гына эшләсә, ул шул нинди беренче адымнар ясау өчен ничектер әзрәк кенә ниндидер чара күрә торган экспериментның башы гына бу. На самом деле безнең тарихыбызда, педагогик тарихында ул тарихның инде табышлары, аның нигезләрен югалтмаска безгә. Бүген ниндидер яңалыклар кертәсе икән, любой методик манда, программанда яңа курслар кертәсең, ләкин аның иң мөһиме патриот һәм эштәлек, аның күңелен, аның йомшарта торган, аның нигезен салырга кирәк балаларның эштәлегенә, аларның йөрәгенә, аларның күңеленә.
Программалар алар үзгәрә, бу иң баштан инде без нене карадык, тарихыбызны в всемирном масштабе карадык инде. Менә Европа алдан барды, менә мен дә әйтеп киттем, ул аның башы иде. Әмма ләкин аны бит бүген тарихны үзегез күрәсез, үзебез бөтенебез дә сизәбез. Көн чыгыш битендә Восток, Кытай, Индия там и так далее. Алар бит күтәребрәк инде икенче юлга, икенче биеклеккә апчыгып баралар. Менә без әйтәбез, бүгенге көндә дөнья масштабында геополитика, геосәясәтне карасак инде яңа тәртипләр, яңа кагыйдәләр, многополярный мир дип әйтәләр инде, күп полярлы дөнья формалаштыру бара, шулай бит. Россия шуңа омтыла, Россия үзе бүгенге көндә әзер микән менә бу күп полярлы дөньяда яшәргә? Бик мөһим сорау бирәсез. Менә карап торганда, сез тарихчыдан да нирәк төптәнрәк калып чыгарасыз, тамырдан чыгарасыз сорауларны. Бу сорауга шундай ук җавап бирергә җиңел түгел, ләкин Россия многополярный системада 5-6 теге әлбит Казанда 2 баш семья дибез. Монда Казанда 5-6 баш булса, 5-6 империя булса, алар арасында менә Совет безопасности организация билнация таба алмаган, телен таба алмаганны монда шулай булачак. Ул әле бер сөйләшүләр тагында катлауланмасмы аннары? Бигрәк тә бу многополярный бит әле яңа актерлар килә, яңа халыклар килә, латиноамериканский халыклар, африканский халыклар. Аларның әле без ни истәлеген, ни аларның әле психологиясын гына битерми булмый. Аларның әле карашларын, философик нинди кагыйдәләр белән яшәгәннәрен белмибез. Аларны бер стелгә утыртып, шушы многополярныйда bir караш ясарга, bir адым бергәләп ясарга икәнлеген аны кем? Димәк, тагында көчлерәк дипломатик кирәк була бит. Көчлерәк дипломатик. Көчлерәк татарның менә шушы сыйфаты бигрәк тә востребованы дип әйтик инде, заман таләп итә. Заман шушындый менә сугыш вакыты дибез дә, иртәгә бит ул теге корал сугышы бетә, кирәк уже сугыш кешелеклек өчен. Менә 2009 елында мен 2009 елында булдым Пекинда конференцияда философик. Ул аның исеме «Как сохранить в человеке человечность». Ничек кешедә сакларга кирәк кешелеклекне. Менә шушы мәсьәлә бар, ул куелган бу мәсьәлә менә бүгенге көндә бигрәк тә мөһим инде. Сезнең иң яраткан мәкаләгез ярты икмәк, ярты дөрестлек, ялган. Ни өчен? Һәм шын тулайым дөреслеккә ирешергә мөмкинме, юкмы? Дөрестлек дигән әйбер ул һәммәсе үзенең күзлегеннән, үзенең үсешеннән, үзенең тәҗрибәсеннән, үзенең инде үткән юлыннан алган тәрбияләдән чыгып үзенең дөрестлеге бар. Бөтенесенә ярый торган дөрестлек ул Аллаһ Тәгалә биргән задание. Аны эзләнү үзе дөреслекне эзләгәндә син дөрес түгел, менә мин дөрес дигән сугышка каршы сугыш чыгара торган эзләнү түгел. Менә буларак ничек булыр икән? Менә синең менә фикерең, менә минем әнкәйнең бер ниген генә искә төшерәм дә, шушындый вакытында, шушындый мәсьәләгә караганда, улым ди, син ди бер дә уйламады, менә син бигрәк, син акыллырак, син профессор, син әллә кем, синнән дә акыллырак булырга мөмкин ди, укучың ди. Ул күбрәк укырга мөмкин ди, син укымаганны укый. Шуның белән халыклар арасында да шулай, кешеләр арасында да шулай. Укучылар һәр күп китап укымый, ләкин iPad'та, телефонда шуның өчен информация бар, аңлаеш төрлечә. Аңлаеш шуның өчен дөреслекне эзләү ул мәңгелек вазифа. Мәңгелек Аллаһ Тәгалә төшергән, ищи правду. Ищи и найдешь ты ведь не да Евангелиеда. Ищи, обрящи и найдешь ты. Шуның өчен аны юлын таба белү.
менә юл салу шушы дөреслеккә инде кемнедер сокмыйча, кемгәдер бәрелмичә үзеңнең дөрес юлыңны иң баштан эчтәлектән, күңелеңнән, йөрәгеңнән чыгарсаң, тынычланып шушыны тәкъдим итәсең өстәлгә менә җегетләр, кызлар, балалар, шушындый минем караш менә, шушындый сезнеке ничек менә. Әйдәгез әле бу мәсьәләне бергәләп шишеп карыйк әле. Менә шушындый переговорный культура переговоров, культура компромисса, культура мира. Менә мин инде бу минем религиям дип әйтәм инде. Бу үземчә инде фәнни динем. Мин шушы диндә үлем һәм шанам шушы дингә басырга туры килә халыкларга да. Бөтенебезгә дөнья күләмендә дә шушылай барсак, без Алла бирсә ана теге әле бу финалның финал әле вообще күренми, әле без стартта гына дигән сүзне әле безнең әле матур көннәрне, матур бакчаларда шушы цивилизациянең җимешләрен бергәләп ашарга әле бу алдагы безнең күренешләр, алдагы безнең табышлар Алла бирсә бөтенебездә тынычлык иң мөһиме. Менә семьяда кемдер бит шулай туктатырга тиешен, кемдер бит йомшартырга, кемдер бит шулай менә ничектер су сибеп шунда матур телләр белән күчереп менә шундый культура булса семьяда, шундый ук инде сыйфатлар була халыкта да. Ингел әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә җылы эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Сезгә инде иң мөһиме сәламәтлек һәм дә менә шушы тынычлык юлында, тынычлык культурасы эшчәнлегендә сезгә инде әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Мин сезгә әйтәсем килә инде ком сәгате дигән программа инде бу. Ком сәгате бит ул иң беренче дөньяга килгән сәгать ул. Анда әле пещерадан чыга да печекантырып, таяк куя шундай комга. Шундан инде сәгатьне белә, кояш ничек айлана, шундан сәгатьне белә. Шуның өчен бу ком сәгатьтәгез инде бу программа аякка басып инде хәр ныгаеп бара. Сәгатьтәгезне алдан да җибәрмәгез, сәгатьтәгезне соңга да калдырмагыз. Һәм сәгатьтәгезне толы рәвештә шушындый матур иттереп дөньяның пульсын сизә торган үз вакытында сәгатьтәгезне барып та һәм көчләтеп тә бу программагыз мәңгелек, бик матур, бик киләчәк һәм философик караш монда, бик олы идея монда. Бу идея белән яшәргә насыйп булсын киләчәктә. Рәхмәт.